Әсетле районының Hüleymen ауылында туып, хәзерге вакытта Аркауыл ауылында яшәүче тормыш иптәшем атайыбыз Даян Рәфис улы Сафинды 50 яшьлек юбилей менән ысын күңелебездән котлайбыз. Атайыбыз башлангыч классларда Hüleymen мәктәбендә укыга, артабан укуын Ләмәттамак мәктәбендә дәвам итә. Ул классташлары арасында яхшы укуы, үлгеле тәртибе, актив җәмәгатьсе булуы менән аерылып тора. Оста шахматчы буларак мәктәп һәм районданын күп яклап гел призлы урындар яулай. Армия хезмәтен үтәп кайткас, Өфеләге автотранспорт техникумына укырга инә. Уку усырында Сәйбез Айһылу Мәрдән кызы менән танышалар. Бер-беренә карата йылы караш, һөю уты туканган 2 яшь йөрәк сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Әзме күпме уларның бергә дөнья көтүләренә быел 25 ел. Әсәйбез менән иңгә иң тирешеп, озын-озак бәхеттә һәм шатлыкта гомер итүегезне теләйбез. Атайыбыз укуын тамамлагас, зур оешмаларның беренә эшкә урынлаша. Әлеге вакытта ул машинист һөнәрен башкара. Кайда гына эшләһә лә, үзен намыслы, яваплы хезмәткәр итеп танытты. Эшенә бар күңелен халып, yerенә yetkirib, тәвәл башкаруы менән җитәкчеләре, хезмәттәшләре арасында абруй казанган кеше. Ул һаманда яраткан шөгылен ташламай. Аркауыл авылы балалары өчен шахмат түңәрәктәрендә оештырды. Район, авыл биләмәһендә үткәрелгән ярыштарда катнашып, призлы урындар яулайдар. Бихисап почет грамоталары һәм дә аксалата премия менән дә бүләкләнде. Атай, һин безгә ныклы таяныс та, ышаныс та, яклаусыбыз да, хаклаусыбыз да. Һинең барлыгыңа куанабыз. Олы рәхмәтебезне, изге теләкләребезне yetkерәбез. Без һине яратабыз. Ата-әсәй кусагында гына, иркәләнеп кенә без үттек. Мөхәббәт һәм һөю татып кына, бәхет гөле булып буй еттек. Әсәемнең назлы караштары курсаланы кайда булһак та, атайымның алтын кәңәштәре гөл көс бирде авыр булганда. Ата-әсәй, һез бит изге яндәр. Безнең өчен үтте гомрегез. 2 кошсыгыбыз кеше булһын тиеп, янды көйде һезнең күңелегез. Рәхмәт һүзен ата-әсәй, һезгә күпме әйтсәк тә аз булыр. Безнең һөю, безнең рәхмәтебез, йөрәгебез тулы наз булыр. Иң изге теләктәрен һезгә тормыш иптәшегез Айһылу, кызыгыз Айгөл, улыгыз Салават yetkерә. Газизләрегез һезнең өчен йыр бүләк тә һайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Яурынлы бөркүттәргә камап миңә, иңләр өсен зәңгәр күкте буйдан буйга. Язмыш кыналары шул бер көзле заттың, янгына әле утта әле уйга. Ир егеттең яшен һамайдан, күрәткән эшен һамайдан. Ак яурынлы бөркеттәргә камап миңә, йондык алып төшәрсен тылган ергә. Илештәрен үт хистәре итә белү, ят түгел оласын ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һамайдан, күрәткән эшен һамайдан. Тавылларда улар сынгалар, авырлыктан шартлап һамайдан. Яурынлы бөркеттәргә камап миңә, курса
hınmaylar. Yübüyük ettin yaşın hınamaylar. Ekkur etken için hınmaylar. Dağıllar dağıllar sınıgalar. Ağırlıktan şartlap hınmaylar. Dağıllar dağıllar sınıgalar. Ağırlıktan şartlap hınmaylar.